Hürmetli dostlar, nihayet biz Amir bilen Minecraft oyunun yanadan o'ta boshladik. Videoni tushirganda biz azirliksiz edik. Shunga ko'ra ketgan to'tloqlarni ham yetishmaganliklarini g'afu etarsiz deb kutib qolamiz. Va hozir videoni boshlab yuboramiz. Necha qilindi? Ket. Mayda boshla. Ayten başladım ben. Yok, sen başla. Tegesinden mi başladım ben? Что? Аны bu yoqqa qoldi. Barlig'ingizga da salom. Sizlar bilan yana Niyaz ham Amir. Biz bugun Minecraft'ni yangidan o'ta boshlaymiz. Ham biz uni o'tashakmiz o'zimizning yasagan serverda. Sizin de o'zimizning serverimizga kutib qolamiz. Bizning bilan birga o'ynarga. Ham bizning uyni topsangiz endi men shulay deb o'ylayman, biz sizga o'zimizning uyni beramiz deb. Tak, kit startni olamiz. Ham ertib deb bosamiz da qo'ya ilaga shunda ketamiz. Bizning server почти ванильный деп айтсак та була инде. Мында біз не көп плагиндар ұстамадық. Самый керектілерін гана ол керектілі плагиндар арасында регион ясау өзіңе привилегия плагинлары бар. Соғышқан кіші шығып ашылмасын үшін PvP менеджер плагины бар. Біздің спаун Майнкрафтта болған ғади ауыл жерлерінен ясалған. Ул авылның оригиналы инде менә бу урында гына калды. Мен сезгә күрсәтәм. Ул менә шу авыл иде, кичкенә генә. Без аны киңәйттек. Моторладык. Менә бу безнең спавнның картасы менә. Монда зур территория. Мынамда банка хатлы бар базар. Мындагы авыл кешеләреннән тоже шул изумрудка безгә төрле карауларында киемнәр тотып алабыз, ашау, зельялар, китаплар. Аннамысы менә банк. Монда алмазларны, изумрудларны эндерҗәмчек менә һәм алтынны уенның акчасына алыштырып була. Монда инде алда күрәсез PvP аренаны. Таптыңмы анда урын? Yok, полянка керек. Ул шу урман булса инде. На дубовый лес таптым. Менә күрүгезчә, гади Майнкрафттагы шикелле монда безнең теге не уличный урамда йөрүче сатучы барлыкка килде үзенең дөяләре белән. Ул сез безнең серверда йөргәндә аны еш күрәсез. Ул вакыт барлыкка килеп ала. Менә шатлымда монда PvP аренада йөри. Булары безнең PvP арена янындагы сатучылар монсыннан агу һәм дару сатып алыплар. Агу һәм дару инде ул зельялар. Нинди координатларда? Любой урында инде тогда таппаган не просто спауннан жарагарак булсын. Монсыннан инде сатып алыплар корал һәм менә бу мен монда күлмәк дип яздым менә. Күлмәк, башлык, ялбар һәм аяк киеме. Һәм төрле гади Майнкрафт oyununda булган уклар. Чит юк бу чит.
ошоң бармы? Пшеница бар. Шектен бөлүшөм. Мында бага встречу. Уйхуйбуз. Онда бушкаларды таптым мен өзүмө. Жоклоп та алмай битем. Мен нитем. Рядом монстр еще яттым. Мен өзүмө карагатына батып алдым дегенде бирок бардым да ушундай атам. Ой. Bitti mi arkadaş? Ушла. Мен тоже тут. Нифига себе. Ой. Bir kişi şey gitti короче, o kişi öldü. Koyan tapmasın bu oğlum. Meski başka orang tahu mana nih. Mana? Me hata merdeka. Моё честно бить. Mana bittim короче, nega üska. Ben sunduk tattım nindir. Бьёт. Meni kravat qoldi allaqay. Men jo'natdan jotolmayman. Otomaton. Sen uzak mında. Sen görüyorsun mında hasta çıkarıp. Yok. Lan. О, наконец-то автомата, все, давай, сейчас ты урамга. Какой меня эверлер? Өзім эверлерін табылсам, вот мында. Ба. Бая жүрген бұл. Жемірлі біткен. Ушел такое. Все пока положу. Пойду в шахту. ТП. Эмер, мына кеттік мында, потому что теге не пещерный зомбилар бар. Алар күндүз өлмөй. Пошел дерево копать. Пошел. Yani mына шунда гана салабыз үй. Мына бу күн факеллар коюп чыктым бит. Бана. Я бу оғачларны бөлмейм. Анан да только зомбини бәле керек.
Özümden fakirlarla kelge ajyp bolam, kelge çygarylmaýan. Ona koýarys. Це не хату. Ну, пока что бушу. Склад була потом. Näşe tügeden jarlyk bar. Потом заделаю. Мен kravot goýa. Я. Tak. Регион керек. Senin köp meni mütajalagyň bita. Такой 2 верста нашел. Ýok, manda bitmeýärsin jalagyň. Ha? Yok. Osany koy, toplap. Spesialny qılıp durdum çol. Düşüp degende gelip gitti senin qılýan. Потому Sen tkay çalamaýyn. Sen ortadan klip geliyor. Круто бира. Потому что видео не клипер падает. Сукмамыйм. Sen niye video ne koymasın, освещение koymadın? Bunda üçün klipper de men bildim onun bunda ışıklarına gana basıp duran. Ben karasın ya, karasın. Emel. Oy, yavaş. Emel, koy gittin. Дами. Atma, atma. Так. Никого. Блин, карасаң коюн куйлар анан. Анан.
Ужас. Сериябызда бер мәгънәле әйберләр эшләмәдек инде. Монда кем әмергене үй салып куйды. Мен шунда авыл эзләдем, авыл тапмадым. Бүгенге шуның белән безнең бу сериябыз тәмам. Безнең монда клиперлар атып үтелгәнче серлек чыгып чыккан якыннан. Ана уже әмерле аталык шадарлый. Шуның белән тәмам. Барчагызга да караганыгыз өчен рәхмәт. Лайклар куегыз һәм безнең серверыбызга кирип, безнең белән бергә уйнагыз. И в описании.